Айсан яңадан яздырабыз хәдисне. Бисмилла. Хан Әби Хурайра марфуган. Әби Хурайра хәбәр итә: "Иза адрака ахадукум әүвәлә саҗдатин мин салатил гасри кабла ан тугриба шамс, фәлютимма салатаху." Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Әгәр әгәр берәрегез берәрегез кояш чыга башлаганчы, ә юк, кояш бата башлаганчы, кояш бата башлаганчы аср намазының, икенде намазының беренче сәҗдәсен ясарга өлгерде икән, ул кояш бата башласа да, ул үзенең намазын тулыландырсын. Ул үзенең намазын тулыландырсын, ягъни намазын укып бетерсен, хәтта кояш бата башласа да. Ва иза адрака әүвәлә сәҗдәтин мин салати субхи кабла ан татлага шамс фәлютимма салатаху. Һәм шулай ук әгәр ул иртәнге намазны укый башлап, инде кояш чыга башлады икән, ягъни ул беренче сәҗдәсен ясарга өлгерде, ягъни беренче рәкәгатен укырга өлгерде, һәм шуннан соң кояш чыга башласа дагын, ул үзенең намазын укып бетерсен. Ягъни намазын тулыландырсын, калган рәкәгатен укып бетерсен. Калган рәкәгатен укып бетерсен. Хәзер аңлатырбыз иншалла. Чираттагы хәдис ган Әби Хурайрата радияллаһу анху анна Расулаллахи саллаллаһу алейхи ва саллям кал иза адракат ракатан мин салати субхи фа кабла ан татлага шамс фа талагат фасалли илейхи ухра. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, әгәр берәрегез бер рәкәгать укырга өлгерде икән кояш чыга башлаганчы, хәтта кояш чыга башласа дагын, ул икенче рәкәгатен дә укып бетерсен. Ул икенче рәкәгатен дә укып бетерсен. Бу хәдистә намазны, әгәр дә кеше инде намазын укырга өлгермәде икән, Кеше вакытында намазын укырга өлгермәде икән, намазының вакыты чыга башлаганда, бигрәк тә иртәнге намаз һәм икенде намазының вакыты чыга башлаганда, намазны укып бетерү турында сүз бара. Намазны укып бетерү турында сүз бара. Ни өчен шушы иртәнге намаз белән икенде намазының вакыты килгән монда бу хәдистә? Чөнки бу вакытларда кояш чыга һәм кояш бата. Бу вакытларда кояш чыга һәм кояш бата. Безнең башка хәдис килде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кояш чыкканда һәм кояш батканда намаз укуны тыйды. Ни өчен? Чөнки ут, кояшка гыйбадәт кылучылар, ягъни мушрикләр, кояшка гыйбадәт кылучылар, алар шушы вакытта кояш батканда һәм кояш чыкканда кояшка сәҗдә кылалар. Кояшка сәҗдә кылар. Һәм инде шушы кояшка табынучылардан аерылып тору өчен, кояшка табынучылардан аерылып тору өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу вакытта намаз укуны тыйды. Шуңа күрә бу вакытларда нәфил мустахаб, ягъни сөннәт намазларын укырга ярамый. Ләкин бу хәдистә бара фарыз намазлары турында. Иртәнге намаз һәм икенде намазы турында. Шуңа күрә, әгәр кеше намазны вакытында укырга өлгермичә, инде намазның ахырына ана намаз укырга аның мөмкинлеге булды икән, аңа нишләргә? Аңа нишләргә? Беренчедән, намазны вакытында укырга кирәк. Шәригатьтә, шәригатьтә расланган, шәригатьтә килгән сәбәпләрдән башка кеше намазын вакытында укымады икән, намазын калдырды икән, намазның вакыты чыкты икән, мондый намазга када кылу файда юк диләр э, галимнәребез әйтә. Мондый намазга када кылынмый дип әйтәләр галимнәребез. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә мондый намазны инде кабул итми. Чөнки ул бу намазын вакытында укымады. Ни өчен? Бер сәбәпсез. Бер сәбәп, аның сәбәбе шәригатьтә расланган, аның сәбәбе булмады шушы э, намазны калдырырга. Ләкин бу хәдистә э, нинди намаз турында сүз бара? Әгәр кешенең шәригатьтә расланган сәбәпләр намазы калды икән, вакытында укымады икән, һәм инде ул намазның ахырында гына аның мөмкинлеге булды, кояш чыкканда, инде кояш батканда аңа нишләргә? Аңа нишләргә? Шуңа күрә э, хәзер иртәнге намаз э, белән э, мисал китерәбез. Мәсәлән, кеше йоклап калды. Я инде хатын-кызның күремле күремле көннәре иде, намазның вакыты чыкканда гына ан ул чистарынды. Намаз укырга кирәк. Я инде кеше аңын җуйды, я инде онытты. Һәм инде аның исенә төште, Кояш чыгар алдыннан. Кояш чыкмаган әле. Кояш чыкмаган. Я инде кояш батмаган әле. Кояш әле батырга әз генә вакыт кала. Кояш чыгарга әз генә вакыт кала. Аңа нишләргә? Нишләргә? Шунда ук аңа намазга басарга кирәк. Шунда ук аңа намазга басарга кирәк һәм инде ул беренче рәкәгатен укып бетергәндә. Кояш чыга башлаганда, я инде кояш бата башласа да, ул инде калган рәкәгатьләрен дә тулыландырсын. Укып бетерсен, кояш чыкканга, кояш батканга игътибар итмәсен. Һәм инде безнең башка хәдистә килде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем намазның вакыты чыкканчы беренче рәкәгатен укырга өлгерде икән, димәк, ул намазның вакытына өлгерде. Димәк, ул намазның вакытына өлгерде. Мәсәлән, икенденең вакыты чыгарга әз генә вакыт калды. Ягъни иртәнге намазның вакыты чыгарга әз генә вакыт калды, ул шунда ук намазга басты, беренче рәкәгатен укып бетерде һәм намазның вакыты чыкты. Калган намазларын, калган рәкәгатен укып бетерә һәм аның намазы иншаллаһ вакытында укылган дип исәпләнә. Аның намазы вакытында укылган дип исәпләнә. Монысы булды кояш, ягъни вакыты чыга башлаганчы исенә төшсә. Яра, икенче мисал. Мәсәлән, кешенең кеше намазы турында онытты. Ягъни аның мөмкинлеге булмады. Мөмкинлеге килеп чыкты, ягъни намазын искә төшерде, тәһарәт алды, намазга басырга җыенды, карый кояш чыгып килә инде, кояш чыга башлаган. Ягъни кояш бата башлый, ягъни диск менә шул кояшның тәлинкәсе офыктан чыга башлый, ягъни офыкка керә башлый. Нишләргә аңа бу вакытта? Намазга басыргамы? Юк. Бу вакытта намазга басмый инде. Бу вакытта ул шушы кояшның чыгып беткәнен, ягъни кояшның бата баш, батып беткәнен көтеп тора. Шуннан соң кояш чыкканнан соң гына инде торып намазын укып укый. Кояш чыкканнан соң гына, я инде кояш батканнан соң гына намазын укый. Ярар, э, ләкин ул намазын башлады кайчан? Намазның вакыты чыккач. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр берәрегез намазын онытты икән, ягъни намазын вакытында укымады икән, әлбәттә, йоклап калды, шәригатьтә расланган сәбәпләр белән Исенә төшүгә намазын укысын диде. Шуңа күрә әгәр син намазның вакытында укырга өлгермәдең икән, һәм инде шуннан соң мәсәлән оныттың, намазның вакыты чыккач исеңә төште, шунда ук торып намазыңны укы. Шунда ук торып намазыңны укы һәм инде иншалла э, намазың э, кабул кылыныр. Шуңа күрә шуңа күрә намазны вакытында укырга кирәк. Намазны вакытында укырга кирәк. Бер сәбәпсез намазны укымыйча калдырырга ярамый. Ярамый. Э, иң яхшы намаз нинди намаз? Үз вакытында укыган намаз. Иң яхшы намаз үз вакытында укылган намаз. Үз вакытында укылган намаз, ягъни намазның вакыты керү белән укылган намаз. Намазның вакыты керү белән укылган намаз. Азан ишеттең, я инде сәгатьтә күрдең, намазның вакыты җитте. Нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә кирәк? Шунда ук торып, эшләреңне калдырып намаз укырга кирәк. Сәхабәләрдән килә, алар азан тавышы ишетүгә бөтен эшләрен калдыра торган булганнар. Хәтта берәр кеше чүкеш алып кадак кагып тора икән, шушы кадагын кагып та бетермичә азан ишетүгә чүкешен куеп, тәһарәт алып намазга бара торган булган. Әле алай гына түгел, күп хәдисләр килә, сахабалар инде азан вакытында мәчеттә утыра торган булалар. Инде азан вакытында мәчеттә утыра торган булалар һәм азанны кайда ишетәләр? Мәчеттә ишетәләр. Аллаһу әгъләм.